Бүгінге тапшыруның бірінші құтлау хатын біз Ульяновск шәһәрінен алдық. Милләттәшебез Рамазанов Равиль Миралиевич өзінің матур 60 яшьлек туган көнен каршылый. Шул уңайдан аны якыннары бажасы Салихзян белән Гөлфирә Азизовлар ихластан котлыйсылары килә. Безнең яраткан киявебез Карсон районы Уразовка авылында 10 июньдә 1959 елда икенче бала булып дөньяга туган. Ул безнең гаиләгә 1983 елның 29 июлендә кияү булып керде. Сеңелем Гөлсинә белән матур гына тормыш корып, 2 бала үстерделәр. Хәзергесе көндә Мәскәү шәһәрендә яшиләр. Тормыш шәшкәләре булып уллары Радик белән Раил үзләренең бәхетенә 5 онок бүләк иттеләр. Безнең гаиләгә килгәннән бирле Равил бер туган кардәшебез сыман якын булды. Бик ярдәмчел, бик сабыр. Аның йомшак күңеле, киң йөрәге өчен аның хакта без алтын кеше дибез. Балалары да, без дә бик якын күрәбез үзен. Бүген ихластан 60 яшьлек юбилее белән котлыйбыз. Аңа бетмәс саулык, җитәрлек байлык һәм җан тынычлыгы телибез. Тормышның иң ямьле чагы 60 яшь ул аз әле. Алда әле күпме шатлык, күпме бәхет, наз әле. Гомереңнең бу мизгеле туктап бер җырлап алу, үткәннәргә шөкер итеп, киләчәккә юл салу. Якыныбыз, синең күңелең һәрберебезгә ачык. Хәтта анда ачулану, әрләнү кебек авыр хисләр гомумән юкта. Киявебезгә 60 яшь, ышанасы да килми. Үзе чибәр, үзе яшь, йөзләре нурлы, көләч. Компьютер хата җибәргән, 60 түгел, 30 яшь. Кадерлебез, һич тә күрмә кайгы, белмә хәсрәт, шатлан да син, көл дә син. Мәңге яшь булып торсын йөрәгең, картаюны белмәсен. 100гә хәтле яшә, хәтта 100дә соңгы чик түгел. Җырдагыча сиңа кояш гомере тели безнең күңел. Ходай синең барлык изге теләкләреңә, ниятләреңә дуга кылып амин дисен иде. Ныклы тазалык, гаилә шатлыгы белән мул тормышта яшә. Шундый теләкләрен сезгә якыннарыгыз, бажагыз Салихзян белән Гөлфирә Азизовлар матур җыр аша да җиткерәләр. Юбилеегыз котлы булсын. Азмы күпме ел узган, бу хәл тарихта калган. Беренче авазын салып, ширегә бәләкәш туган. Башта тәпи юылган, аннан исем кушылган. Зур тормыштан атлый, инде юбиляр булган. Булдың синдә юбиляр, агылсын моңлы көйләр. Сандугачлар үтеп алып, истәлек итеп силәр. Булдың синдә юбиляр, агылсын моңлы көйләр. Сандугачлар үтеп алып, истәлек итеп силәр. Партбилет кулга алган, мәктәпкә ул юл салган. Күз ачып йомган арада бик күп дипломлы булган. Эшендә дә макталган, сынатмаган, данланган. Үзе дә сизмичә калган, бүген юбиляр булган. Булдың синдә юбиляр, агылсын моңлы көйләр. Сандугачлар үтеп алып, истәлек итеп силәр. Булдың синдә юбиляр, агылсын моңлы көйләр. Сандугачлар үтеп алып, истәлек итеп силәр. Юбилярны зурлыйбыз,
Oңışlarını kutlayız, şın yürekten, saf көңілден birgeleşip kutlayız. Сиңа қарап туймыйбыз, шәпсин diye бойлыйбыз. Синең үшін бокалларны көтәрмичә куймыйбыз. Болдың синдә юбиляр, агылсын моңлы көйләр. Сандугачлар ұтып алып, истәлек итеп сөйләр. Болдың синдә юбиляр, агылсын моңлы көйләр. Сандугачлар ұтып алып, истәлек итеп сөйләр. Zıkkı barışın көңілем менде матур юбилей белән тәбрик итәм. Бер алкыш сыгады. Болдың синдә юбиляр, агылсын моңлы көйләр. Сандугачлар ұтып алып, истәлек итеп сөйләр. Болдың синдә юбиляр, агылсын моңлы көйләр. Sandığaçlar ıtıp alıp iste